Иң бу яхшы ел прозаик хатын-кызлардан. Рәхмәт. Иң яхшы прозаикларның берсе. Берсе. Юк, Роза апа үзе хатын-кызлардан ди бит ул. Шундый. Романнарның күбесен быел башлап үземә укырга туры килде. Әмма Роза апаны миңа бирмәде Рөстәм дигәннәр. Әле миңа да бирмәделәр. Миңа да әйтә, нишләп дигәч, Роза хатын әйтә, ул Вакыйф ди, яшенчә сиңа караганда күбрәк эшләде. Роза апаны Туфаннан соң үземнең башлап укыйсым килгән иде, ләкин мин дәшмәдем. Чыдадым, түздем. Ялгыз алды, ялгыз Алла, алла редакторлар арасында әйбәт әсәрне үзенә алып конкуренция бар әле. Алып калды тизрәк, ялгыз алды, ялгыз алды. Әмма роман басылып чыккач та, мин чынлап та иң беренче исеменә игътибар иттем. Язмыш җиле дигән минем бер хикәя дә бар. Ул бик тар гына исем һәм бик Роза апаның әсәрен искиткеч дәрәҗәдә тарайтып куйганын аңладым. Чөнки Роза апа романны язган егетләрчә. Ул кызларча язмаган, егетләрчә язган. Һәм моңа һичшиксез язмыш җиле дигән исем берничек тә килешми. Монда менә мин Раил белән бик нык 100% килешәм. Монда зур, ныклап романны тотып тора торган исем кирәк. Язмыш җиле тотып тормый. Килешәм, килешәм, килешәм. Әйе, аннан соң Роза апаның мин нәрсәгә игътибар иттем, хәер, шулкадәр йөгерек, матур, иркен, ирекле, матурлык аша бөтен әйберне сурәтләп бара. Һәм иң мөһиме, мәхәббәтне ул бер миллиметрга да үзенең югарылыгыннан түбән төшерми. Менә мәхәббәт үз дәрәҗәсендә кала. Күп язучыларның зурлыгын әнә шушы мәхәббәтне үз дәрәҗәсендә калдыра белү. Зур итеп тота. Әгәр дә менә шуны хәзер гомумән менә без Зифа Кадырова фәлән диярлек, зина белән буталу, кайда зина, кайда мәхәббәт, менә моны аермау дигән әйбер бара. Шуңа күрә Алар икесе кушылган. Әйе, кушылмаган. Кушылмаган. Я, анда аның заманасы да бит, хәзер гомумән әйтәм. Бер вакытта да кушылмый. Һәр граждан хокукы фәлән дигән. Роза апа, ул заман заман аша безнең татар хатын-кызының затлылыгын, зурлыгын, белемлелеген, бөтенесен менә бер романга сыйдырып бирә ала. Аннан соң күрәсең, анда ике генә җирдә шулкадәр теге бер-ике генә җөмлә белән әйтеп китә, Анна Ахматова белән очраша. Әсәрнең башында Анна Ахматова белән очраша белсең. Әсәрнең ахырында очраша. Әсәрнең башында ул шул дәрәҗәдә рәссам картинасы бар, әнә Джоконда. Ул аңа сокланып карады. Алар икесе дә матур, тегесе шагыйрә, бөек, зур. Берсе дә аңа сокланып карый. Әсәрнең ахырында ул аны ничек итеп бирә? Кара шәлләрдән, малай төрмәгә. Димәк, бу татарның фаҗигасе генә түгел, җәмгыятьнең дә фаҗигасен бирә Роза апа. Бу бит татарларның гына түгел әле, менә бөтен система шундый ди ул. Ләкин татар яшәргә тиеш дигән әйберне менә шушы кыска гына ике эпизод аша чыгарып күрсәтә ул. Киресенчә, Ахматованың хәлен җиңеләйтә, ак шәлләр җибәрергә йөри. Әйе, ак шәлләр җибәрергә кирәк ди, әйе. Менә бу аны үзе дә сизмәгәндер, ләкин ул аны шундый матур символлар аша бирә. Укыдым, яратып укыдым, Фатыйма апа, яратып укыдым.